MTV. Hayırlı kеш qadrli dostlar. Sizning ekranlaringizda DMTV kanalining eng reytingli topshiruvi Jurlavoke do'stlar. Eng motor o'yinlar, eng dardli jurlar, eng super puper o'yinchilar bari tek bizning topshiruvdagina. Ham endi onun olib boruvchisida eng super puperiski Rifat Zaripovskiy. Ham shulay yo'q, menim jon do'stima o'rilgan bizning Jurlavokimizning olishtirg'isiz DJ-yi DJ Ayon. DJ Ayon, Kazan in the mix. Sizga qo'ynar salomlarimni jiberdim, ham siznikida rahat ettirib, жылы energiya bilan kelib erishdi bizga da. Ham endagi o'yinchilarimiz bilan da tanishik. Bizning birinchi o'yinchimiz Güzel. Güzel Rahimulлина, Müslim kızı, Alaboğa Medeniyet hem Sanat Училищесі bilen Мәскәү Medeniyet hem Sanat İnstitutын tamamlap, hazır Zifa Basırova isimdagi rayon medeniyet yurtunda rejissyor bulup işli. Xiyala yol eterge vaqt tabıp, birer şit ilde yol etip qaytu. Güzel uzun bir qatlı, soңғы ayberine kadar şit kişiге birirge mümkindi. Men endi har biringizga da birer so'rov berib chiqirman. Güzel, sening bilan tanisha boshlagach sendan so'rayman. Xayolim chet elga borib yo'l etib qaytu degansan. Qaysi elga borasan kela, kim bilan, nishik, qo'yshan сөйләл shuning turunda. Xayolim Rifat Venetsiyaga borib qaytu. Biroz seyri xayol albatta. Men goroskop bo'yicha baliq, lekin men yüza bilmay turgan baliq, lekin ne uchundir meni baribir suvga torta. Aha, yüza umuman bilmaysan meni. G'umuman bilmayman. Mene borsan öğrenesin Allah verirse. Sana oңышлар yoldaş bulsun. Bek zor rahmet. Rahmet. Jurlavokeda da bunda yüzüp güne yürüge gerek. Hem indi ikinci oyunçumuz bizning şulay yo'q. Üç kız arasında birden bir jigit Ramiz. Kukmara yigiti, uylanmagan, әлегә төп iş урыны юк. Jырчы булырга хыялланган Рамис үзе jырлар яза һәм үзе башкара. Көтелмәгән авыр хәлләрдән курка. Әти-әниләрен хөрмәт итә һәм Элвин Грейдан үрнәк ала. Ramiz dostum, sen jırlar da yazam degensin әле анкетада. Кай чакларда сиңа илһам килә? Төннәме, иртәнме, көндезме, ашап утыргандамы, юлда баргандамы, эштән кайткандамы? Ниндирәк темаларга язасың? Һәм ул Аксуның киш белән килә инде. Кызларны уйлап атканнан да. Кызлар уйлап атасың сен якларга яткач. Шулай. Ә нинди темага язасың? Мәхәббәт инде безнең яшьләрнең мәхәббәт. Шул Рәмис, шулай. Менә шул мәхәббәт темасына кирип кетсәң, чыгып булмыймы? Безнең эстрада 100% мәхәббәт турында җырлыйбыз. Сиңа да уңышлар юлдаш булсын дип кенә әйтәбез. Рәхмәт, шундый серьезный җегет. Күчәбез өченче уенчыбызга, өченче уенчыбыз безнең Резида. Резида Булякова, Буздак районы Турыш авылында туган. Кичкенәдән үк Резида җырманга гашыйк. Хыялын чынга ашырыр өчен 9нчы сыйныфны тамамлап, Октябрьский каласына музыка клиятенә укырга чыгып китә. Шул көннән алып тормышын сәнгать белән бәйли. Бүгенге көндә Резида иҗади карьерасы өстендә эшли. Максаты зур сәхнәгә чыгу. Девизы ышанам. Резида, синең сәхнәдәге беренче чыгышларың Кайчан булды, кайда булды, урындыкка басып булдымы, сәхнәдә булдымы, шуның турында сөйлә әле. Шулайрак булды, урындыкка басып. Иң беренче инде мен телне дә белмәгән чакта бүрәнә өстенә без менеп, әннә гешни дип җырлаганмын. Нәрсә аңлаткан үзем дә белмим. Һәм инде иң беренче сәхнәгә чыгуым беренче класста булды. Эх, җиләкле җәйләрне оныта алмамын ямен дигән җырны башкардым. Калтырана, курка. Hemen şuna başlarım gitti icat yolum desen de bular. Ay, aferin. Hatta seni bir sözsüz tımdalmışı tınlap kına tararsa kele.
Бик зур рәхмәт һәм күчәбез танышыр өчен 4нче уенчыбызга. Ул да булса безнең Рәйхан дуслар. Рәйхан Габдуллина, Казан кызы, Әүхәдиф исемдәге музыка көллиятен тамамлап, бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Хыялы Мальдива утравында ял итү. Рәйхан үзен кешелекле, кешегә булышучан дип саный. Рәйхан, шундый матур исем, җырдагы шикелле Рәйхан исеме. Рәйхан, исәнмесез әйе? Менә үзеңнең уенчыларга, көндәшләреңә бүгенге көндә ни теләп утырыр идең? Минемчә, көндәшлек ул үзең өстендә эшләү һәм көндәшләремә минем рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки алар ярдәме белән мин тагы да сабырлырак һәм тагын да көчлерәк булам. Алла бирсә, әфәрин, Алла, кайлардан үлеп чыгарасыз, укытучы мәллә сез. Ярар, уенчыларыбызда таныштык, дуслар. Әйдәгез, уенны да башлыйк инде. Бездә беренче тур. Хөрмәтле вә гыйззәтле безнең уенчыларыбыз, кызлар, җегетләр. Безнең беренче турда инде әлбәттә экран ярдәмгә киләчәк. Экранны мин күрмим, бары тик сез генә күрәсез. Экранда төрле артистлар, язучылар, урыс, татар, чит ил эстрадасыннан да булырга мөмкин, шагыйрьләр дә булырга мөмкин, сәясәт, политик кешеләребез дә булырга мөмкин. Шуңа күрә аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез дә, аның аңлатырга кирәк була. Шагыйрь икән, шигырын сөйлисезме, яки кайсы яктан берәр җырчы булса, җырын җырларга кирәк була. Исем фамилиясын әйтәсе түгел. Исем фамилиясын мин әйтәм, дөрес әйтәм икән, сезгә 10 балл була. Аңлашылды, шип җиңеләйме? Күз салып узыйк әле. Ага. Бу инде бүтән каналларда да популяр артист, алып баручы, һәм инде беренче каналда иң популяр җыр бәйгесен алып бара. Голос. Аягов, Нагиев. Шулмы? 10 балл алайсың сиңа. Менә бит, менә шулай җиңел аңлатсагыз җайлы барачак. Өченчесенә дә күз салып узыйк әле. Güzel. Әлеге герой мультиктан алынган герой. Сөйләшәләрме алар анда берәр нәрсә? Сөйләшәләр. Нәрсә дип Алар сөйләшә? әлендә туган көнгә баралар, шариклар күтәреп. Питашок. Юк, бераз Ның дусты ишәк. дөрес. Кем әле ул? Ишәк. Ия, точно, ишәк. 10 балл синеке инде. Әйдәгез, 4нчесенә дә күз салып узыйк бергәләп. Рәйхан. Бу егет кеше эх дәрт бар иде дип җырлый. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек җегетләргә шибәр кызлар бар. Рамиз Закиров. Шатлыклары эченә сыймый хәтта. Соңгы 5нчесенә дә күз салып узыйк әле. Да, күрдем мин сине. Бу шулай ук менә беренче каналда барган Голос проектының жюри ягъзасында утыра. Бик матур блондинка кыз. Син бөтен голосны беләсең шу ватта. Карап барам. Гел карап барасың. Җырлау кино карарга кирәк. Ярар, кем булырга мөмкин икән? Анда Билан утыра инде. Билан түгелме? Кыз. Кыз. Блондинка. Теге инде. Кем бу? Гагарина, Полина Гагарина, шулмы? Аллага шөкер, менә бит. Ниһаять, дуслар, беренче турны йөреп чыктык. Күчәбез икенче турга. Менә кызлар, җегетләр, икенче тур бик күңелле ул. Җаваплар бирә белсәң әлбәттә. Монда сезне җыр өлкәсендә сынап карарбыз. Сезгә Аюн абыйгыз һәрберегезгә өчәр ки уйнатачак. Сезгә җырны баштан игътибар белән тыңларга һәм башкаручысының исемен әйтергә һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк. Дөрес җаваплар әйтәсез. 10 балл. Güzel, синнән башлап җибәрәбез. Игътибар белән тыңлыйбыз беренче җырны. Элвин Грей. Элвин Грей дөрес, җырның исеме? 2-3 җавап. Нинди? Тел ишендә тора, әйтә алмыйм. Җавап.
Менә тел ишендә торганнарга Аюн абый булсын. Тыңлап карыйк әле. Kim uğurladı mini seni Unuta almayım Roza gülkayım Roza gülkayım Şunday balditqin ayta başlagan Аюн зря сөндірдің сен, конечно. Менә жырын әйтә алмадың, но Илвин Грей дип әйткәнең өчен 5 бал гына куябыз, 10 куеп булмый гүзәл, яме? Ачуланмыйсыңмы? Рәхмәт. Ярар, тыңлыйбыз икенче жырны. Киік қозлар. Нәрсә дип атала ул жыр? Исеме киік қозлар түгелме? Түгел? Һаваларда ұша. Әйе. Козлар кая бара? Баргач кире нишиләр? Туган якка кайталар. Әйе. Туган як Кирәкми туган якка нишиләр алар? кайталар. Әйе, шул кайталар нәрсә була ул? Кайталар киік қозлар туган якка. Иштәлеген сөйли жырның башы. Жырның исеме? Рәхмәт. Тыңлыйк әле жырны. Нинди жыр булды бу? Ярар иде. Кайту. Кайту жыры иде Кайту. шул бу. Менә алдан әйткән булсаң 10 бал бирәдерим, но 1 балда куеп булмый гүзәл. Күчәбез 3нче жырга. Асыл яр башкаруында Карлыгачлар жыры. Әфәрин, дөрес! Менә бит. Ай, Алла, йөрәкләремә май булып ята инде дөрес җавап бирсәгез. Аюн, жырлык. Карлыгачлар ярясы, шуны күрәсем килә. Үзе яллар диләр, бергә үрәсем килә. Эх, бергә үрәсе килә, бергә җырлыйсы килә. Сезнең белән гел бергә генә булып торасы килә минем. Гүзәл, сиңа рәхмәт әйтәбез дә, без күчәбез минем җан дустым Рәмис янына. Рәмис, хәлләр ничек? Яхшы. Исән сау гына утырып торасыңмы? Әйе. Утырып кына тор яме. Молодец. Хәзер мин сиңа җырлар тыңлатам Аюн абыйың белән. Сиңа бары тик җырларны тыңларга, и җаваплар бирергә. Җайлы бит, әйме? Все, тыңлыйбыз. Айдар Галимов икән беләм инде, конечно. Вот, конечно, онсын белгәч әйбәт инде. Айдар Галимов, нинди җыр? Аюн, куй әле, никак ти? Яннарга икән яннарга, яннарга васаткаша, безгә ләззәткәшә, иң соңгы васаткаша. Ишкән булгандыр инде Рәмис бу җырныймы? Яшәргә икән яшәргә дип. Но Айдар Галимовны белгәнең өчен 5 бал куям. 5 куям хәтта. Ся 5 бал синеке. Тыңлыйбыз икенче җырны. Ишеткәнем юк. Белмисең дә. Җавап. Тыңлап карыйк әле бергәләп. Шымырт салкыннары, майның салкыннары, сөндер әле алмас, суытта да алмас, сөю ялкыннары.
майның салқыннары деп жырлый Зәфәр абый Хайретдинов иде бу. Ярар, борчылырга урын юк, әле бит әле синең 5 балл бар. Тыңлыйбыз 3нче җырны. Данир Сабиров. Во, Данир Сабиров. Минем законный хатыным. Молодец, Рәмис. Bir үзе йырып чыктык. Аюн куй, җырлый. Тормышымда күрдем бик күп кызыллар. Ләкин алар сиңа тиң тормыйлар. Фәрештәме, әллә син шайтанмы? Минем законный хатыным. Тормышымда күрдем бик күп кызыллар. Ләкин Рәмис, син вообще молодец. Шулай итеп, дуслар, кайф күтәренке, авыз йырык, колак кырыенда почти җырлау икәнне дәвам итәбез. Кызларны, җегетләрне җырмың өлкәсендә сынап, Резида янына киләбез дә кайфләрен ничек дип сорыйбыз. Ой, кайфләр шәп. Шулай булсын. Кайфләр шәп булсын. Җырларны да тыңлап, дөрес кенә җавап бирәсек калаемы? Тыңлыйбыз беренчесен. Сүзләре. Әйе. 2 3 Җавап. Белмим. Ну, Белергә кирәк шул, белергә кирәк. Белсәң генә отасың, белмәсәң отмыйсың. Аюн, җырлыйбыз. Кемнәр сана бирер, тагын күпме калды барасы. Тагын күп барасы калмады, тагын 2 генә җырны тыңлыйса калдык. Тыңлыйбыз икенчесен. көйләре танышта битсең ул. Аның Көйләре дә таныш, җырлары да таныш, җырчылары да таныш, барсы да таныш. Монда әллә кайлар сез ишетмәгән җырларны куймыйбыз. Җавап. Менә Аюнның законнары кырыс шуланың. Җавап бирмәдеңме? Пипелдәтә куя инде. Аннан тыңлата ул инде җыр икәнен. Баралыкалар бүләк иттең чәчәкле язда. Хисләрдән ташый теренеп назга. Үзләреңә сөеп барам төшкерсез ала. Рәгәләрнең Чынлыгына шахид алгалар. Алсу Әбелхановның пар алкалар дигән җыр иде бу. Ишеткәнең булгандыр бит. Конечно, җырлаганым да. Җырлаганың да бар хәтта. Ярар, менә монсын игътибар белән тыңла. Монсына дөрес җавап бирсәң, 10 балл мин сиңа подарю. Зөләйха. Татар халык җыры, моны барсы да җырлый. Афәрин! Шымоки, шымоки! Аюн, киттек! Айган енеп түбән бара, сине күрәсем килә. Айга менеп җырлау кенегенә карап утырасы килә, әлбәттә. Но рәхмәт, рәхмәт. Бусына тулы җавап бирдең. 10 балны эшләп алдың дисәк тә була. Бик зур рәхмәт, афәрин. Рәйхан. Әйбәтме кайфлар? Бик әйбәт. Борчылып утырасың ахырын. Инде җырлар эләгерме икән инде дибейме? Борчылма. Бүтән борчылуны алып ташла да, бары тик җырларга гына игътибарыңны юнәл. Тыңлыйк әле, беренчесен.
Кояшка үрелеп, үзелер şeyler. Дөрес, шияләр җыры. Дөрес. Кем җырлый? Габдулфат Сафин түгел. Мин монда уже нишләргә белмим, җәмәгать. Афарин, дөрес, Габдулфат Сафин. Үрелеп кызлара шияләр. Сез икәү, бары килгән дияләр. Шуннан да сез икәү, сез дүртәү дияләр. Икенчесе. Кайтабыз да китәбез. Дөрес, кайтабыз да китәбез. Кем башкара? Җавап. Башкарушысын әйткән булсаң, 10 бал куядырым бит. Айонна син кую белән алар исенә төшерәчәк. Кайтабыз да китәбез шул, безне дә аңлайды. Үкенеп калсаң да әнкәй, син рәнҗеп калма инде. Гөлназ Сираева, кайтабыз да китәбез дип әйткәнеңә 5 бал куябыз. Ну, җырчысын әйтә алмадың, ансының 5 балы үземдә калып тора инде. Тыңлыйбыз чираттагы 3нче җырны. Синең зәңгәр күзләрең. Ну, зәңгәр күзләреңне кем башкара? Кем башкара? Әйт инде. Uçtular zəngər gözlər. Senin zəngər gözlərini, senin matur şəşlərini unutmağına min sağınam. Min seni komanda yaradım. Deyip Bulat abi onanışık sozып bitirdi. Bulat Nigmatulin, senin zəngər gözlərini degen jırı bilen boldu. No, zəngər gözləri üçün 5 bal qoyabız. Bulat abisinin әйтә алмадыгыз, ansının 5 balı yenədən mində qaladı. İndi Allah'a şükür dostlar, birgələşib ikinci turunu da yarıb çıxdıq. Bit isen bulğaç, nasip bulğaç. Köşəbiz üçüncüsünə. Dostlar, üçüncü turda indi biz yenədən ekranlarga əylənib qaytaşaqmız. Ekranda türlü birimler, türlü resimler şulayıq payda bulacaq. Bu yıl indi siz gine tügül minde көрәшәкмен ekrandagi resimlerini. Hem sizge barıttık cevapını eytir içinde, uylar içinde ni barı 30 sekund kına vakit verile. 30 sekund içinde dürüst cevapını eytesiz iken şulayıq 10 balını alasız. Eğer indi eytalmayız iken köşəbiz ikinci, üçüncü sorularga. İxtibar, birinci birimde 3 süret barlıqqa keləcək. Sizge olarını нәрсе birleştire ikenin eytirge. Qaribız ekranga. Belki төсләрдер. Төсләрдер mi, сүзләрдер mi? Bana meni koymagan bulsalar әлі әйткән дә булырлар. Җәмәгать, bu resimlerge qarab indi әйтеп була, сәләт дип әйтеп була. Мен инде үзем турында үзем ул хәтле үк сөйләп утыра алмыйм. Ну күчәбез икенче биремгә, нәкъ шундый ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икән карыйбыз. Әйдәбез, әйтәбез. Кино. Дөрес, кино, молодец, Афарин. Üçüncü сорау астында танылган клиптан кадр яшерилгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк, Рәмис нәнәм. Әйдәгез, кайсыгызда фикерләр? Ялгышмасам, Лилия Хайруллина. Лилия Хайруллина, җырның исеме? Кайсыгыз белә, әйдә тиз, любойыгыз. Лилия Хайруллина нинди җыры? Рәмис, син шундый күңеллек. Синең белән шундый рәхәт. Гел шүләшәсең. Лилия Хайруллина дип әйткәнең өчен булса да 5 бал бирәм. Тақыялар дигән җыры иде бу. Карыйбыз бергәләп.
Кызыл төс. Тану. Шулаймы? Тагын нинди төс? А, юк, вишневый икән. Бордовый. Бордовый. Ну, ничек дейсең? Кызыл. Кызыл. Син ничек дейсең? Бордовый. Бардовый белән кызыл нинди төс була? Кара кызыл. Менә кызлар, молодцы, кара кызыл була, дөрес. Шулай микән? Ха, шулай бит инде. Шушы 10 балны мин сезгә бүлеп бирәм ашуламасагыз, әмма гүзәл, сиңа 5 бал, сиңа 5 бал, менә 10 бал була. Ниһаять, дуслар, бу турны да үтеп киттек. Күчәбез 4-нче турга. Кадерлеләрем, якыннарым минем. 4-нче тур сезнең өчен бик рәхәт тур инде бу. Чөнки сез үзегезнең әзерләп килгән иң матур, иң яратып башкара торган җырларыгызны безгә һәм тамашачыларыбызга бүләк итеп җырларга тиеш буласыз. Ә инде сезнең җырлавыгызга карап безнең караоке аппараты үзенең бәһәсен дә бирмичә калмый. Шунда баллар топлана, шул баллар өстәлә, бирелә. Менә иң беренче гүзәл сине чакырып чыгарыйк әле. Рәхим ит әле, чыга әле бирегә. Син бит минем уң канатым, син бит минем уң кулым. Синең белән генә таптым бәхетле тормыш юлын. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Чәчләрбез чәчләргә бәйләнде еллар узгач. Ходай безне кавыштырды, күрәсең насыйп булгач. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Ходай биргән язмышыма, синең дә бар өлешең. Син бит минем өчен тигән өлешемә көмешем. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Ә хәзер дуслар, җырым бит өлеше, әйдәгез бергәләп. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Син бит минем иң кадерлем, син бит минем бер генәм. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Язмыш берүгә аермасын, сине миннән, мине синнән. Сине миннән, мине синнән. Афәрин, бик зур рәхмәт. Сине миннән, мине синнән аермасын. Шуннан да безне җырлавыкидан аермасын. Бергә җырлап, биеп, уйнап, көлеп, яшәргә, иҗат итәргә насыйп итсен. Һәрберегезгә дә уңышлар юлдаш булсын дип телим. Минем теләк белән, әмма дә ләкин караокеның үз бәһәсе үзе белән карыйбыз экранга. 84 bal.
Бик әйбәт балаларыңыз 84 бал, менә бит. Биеп җырлаган өчен дә биргәннәрдер инде. Рәмис, братым, дустым, чыга әле мөмкин булса. Сандуғашлар иеләшкән суын эчәргә миләштем. Кайгыларым бетәр иде, сине күреп сөйләшсәм. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Тибрәлә уртасында сол булса, суга салсаң калкып чыга, безгә насип яр булса. Агыйделгә басма салдым кайынын сайлап кына, яннарына барыр идем кош булып сайрап кына. Хоп, hey! Кәйне кишкәндә, җырлык ишкә кишкәндә, үзелә үзәк яна йөрәк, җаным искә төшкәндә. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Хоп, hey! Беләкәйм талдырышы булмаса, янмас иде йөрәккәм, яндырышы булмаса. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Тола ике беләгем, нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Нигә тола, нигә яна, ике минем йөрәгем. Типлар бетереп куйдың, Рамис. Молодец. Тола. Колхоз бакчасын талагыз. Талагыз колхоз бакчасын барыбер бирмей акчасын дип җырлый торган иде Җавит абый Шакиров. Хәзер дә җырлый әле. Молодец. Җавит абый шикелле молодец дип генә әйтәсе килә сиңа. Экранга караган Рамис. Ничә бал куйырлар микән? 61 бал. Бернинди шохыр-мохыр юк. Шуннан да 61 бал. Һәм инде шулай итеп җырлау тапшыруын дәвам итеп, без сәхнәбезнең түренә уртасына чакырып чыгарабыз Резидабызны. Baktı yarısı kar sularım, şudur indi bizning suyar sularım. Aktı bizning qor üstünde qolgan izler, aktı yig'lab ekan birga solgan izler. Ömür ağış
Yazlar gile, yazlar gide sular ağa. Aylar ağa, yıllar ağa, sular ağa. Aylarının da, yıllarının da, sularının da. Ağışından izler, qala izler, qala. Sin ömür ağışlarım, sin minim sağışlarım, sin minim şadlık ile yoğaldı tabışlarım, sin minim sağışlarım. Әфәрин, Риза, бик зур рәхмәт сиңа. Алланың рәхмәтләре булсын. Рәхим итеп барып утыр әле үзеңнең урыннарыңа. Нинди матур романслар безгә бүләк итеп, хәтта рәхәтләнеп тыңлап кына утырдык сине. Караоке аппаратының билгесе 72. Вау, куя сиңа. Моны Башкортстанга алып кайтып китә аласың бу 72 балны үзең белән. Рәхәтләндереп. Бик зур рәхмәт. Рәйхан, акылы ситсы күлмәгеңнең дип кенә чакырып чыгар идем. Нинди җыр әзерләп килдең? Рәйхан җыры түгелдер бит? Юк, мин бүген Рөстәм Яхинның Агым сулар җырын җырлаячак. Рәхим ит. Ağa sular bir bana bir
Афәрин дип кенә әйтәсе килә, Райхан, сиңа бик зур рәхмәт. Рәхим ит әле, утыр әле. Ай, шундый күңел кылларын тибрәтердәй иттереп җырлап бирдең. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт кенә түгел, әле без сиңа балларны да куябыз. О, менә бит 90 балл. Шулай җәмәгать. Ах, 4-нче турда инде беттерәмис. Димәк, җырлауы тапшыруда ахырына якынлаша дигән сүз. Хәзер гомумән 4 уенга да нәтиҗәләр ясап, сезнең кайсыгыз ничә балл җыеп, ничәнче урыннар яулаганыгызны әйтер мизгелләр килеп җитте. Ничә баллар булды җыелды микән? Әйдә 4-нче урыннан башлап җибәрик әле. 76 балл туплап 4-нче урынны яулаган уенчыбыз. Ул безнең Рәмис Дусин. Рәхим ит әле, чыгып бас әле. Минем шәмә. Ярар, кызларга өстенлекне бирик әле, әйме. Булсын аларга. 3-нче урынны яулады безнең Резида. Рәхим ит, чыгып бас әле. Минем шәгә шулай ук. Менә хәзер 2-нче урын өчен кызлар кайсыбыз микән дип уйлап утыралардыр. 2-нче урынны яулады. Güzel, рәхим ит. 2-нче урында һәм шулай ук 1-нче урын 120 балл. 1 баллга гына өстенлек белән Райхан җиңеп чыкты. Райхан, рәхим ит. Инде берегез дә борчылмагыз. Иң мөһиме уенда катнашу дибез. Чыннан да барыбыз да бергәләшеп, барыгызга да 4-нче, 3-нче, 2-нче урын яулаган уенчыларыбызны да бүләксез калдырмыйбыз. Сезгә инде махсус Йылдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләкләп узык әле. Кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Һәм инде безнең 1-нче урынны яулаган Райханга менә шушындый махсус TMTV каналыннан сертификат тапшырабыз. Без сине Алла бирсә TMTV каналларының үзеңнең матур җырларыңны күрсәтү мөмкинчелеге бирәбез. Әле без синең белән зур сәхнәләрдән Алла бирсә очрашырбыз. Уңышлар һәрберегезгә юлдаш булсын. Һәрберегез теләгән теләкләрегезгә ирешеп, куйган максатларыгызга үрләргә насыйп итсен. Инде безне карап утырган тамашачыларыбыз, сезнең дә шушында безнең белән шушы матур сәхнәдә үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Аның өчен бары тик безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юллагыз. Без сезне канатланып көтеп торабыз. Гомер кичерәсез, изгелектә һаман уегыз. Бәйрәмегез бүген, бергә икегезнең катлы булсын көмеш туегыз. Бәхтегездән Ходай аермасын, яшәргә дә әле яшәргә насыйп итсен яшәргә җитеп, бердән диеп дәшәргә. Бәхтегездән Ходай аермасын, яшәргә дә әле яшәргә насыйп итсен яшьләргә җитеп, бердән диеп дәшәргә. Ышанычлы бары канатлар булып, ни килсә дә бергә күргәнсез. Якыннарыгызны, безнең барыбызны сакландырып яши беләсез. Бәхтегездән Ходай аермасын, яшәргә дә әле яшәргә насыйп итсен яшьләргә җитеп, бердән диеп дәшәргә. Үкенерлек түгел, йөрәкләрдә һаман яналар.
Сейінмейсің нешік кіші болған өсіп Сүйі жемешігіз балалар Бәқтігізден Құдай айырмасын Яшәргә дә әлі яшәргә Насип етсін ез яшьләргә жетіп Бірден бірін дейіп дәшәргә Бәқтігізден Құдай айырмасын Яшәргә дә әлі яшәргә Насип етсін ез яшьләргә жетіп Бірден бірін дейіп дәшәргә Насип етсін ез яшьләргә жетіп Бірден бірін дейіп дәшәргә Бірден бірін дейіп